Hürmetli radyo dinləyicilər, Büyük Жеңунің 70 yıllığına деген циклдан şirattагы тапшырубызны башлыйбыз. Хәзер без сезнең игътибарга язучы Амирхан Еникинең Бала дигән хикәясен тәкъдим итәбез. Аны сез нәфис сүз устасы Айрат Арслан укуында ишеттерсез. Лейтенант Иванов ротасы урман іші бойлап, зур сақлық білән алғы позицияға таба кетіп бара. Душман самолеты көріне қалса, тезірек ағашлар арасына яшырынырға оңай болсын деп, қызылармейцлар юлның ике ягыннан пар-пар тізілішіп баралар. Юл ат, арба, машина ізлері білән тулы. Жаяулілер де көп өткен болса керек, дымлы қымда солдат итіклеріннен, хатын-қыз ботинкаларынан қалған ізлерді ярылып ята. Бұ юл бүгінгі мәхшәрнің бірден-бір тілсіз шахиты. Икі туғанның бір үк ізге басқанын бары ұлғына білі. Әшулайда ұл бұ сәғатті нинди мәкірлі тыныш һәм нинди буш. Урман үз-үзін тыңлағандай хәрәкәтсіз һәм тып-тын. Құяш шыққан вақыт. Мәхәббәт түз наратларының ұшлары жылы нұрға манчылып, рәхәт бір талғынлыққа берілгәндәй шылттай миші тик кенә торалар. Бірәм-сәрәм шыраған усакларының күміш яфраклары таң сулышыннан уянышып, сүйінә-сүйінә уйнаған шикіллі жилфердәшәләр. Ашық урыннарда жергә таба сығыла түшіп, хәрәкәтсіз ақ туман ята. Үлән ішіннән ұссаң, шунда ук итекләрнең йөзләре ялтырап чыга, һәм эзләр яшкелт кара тасмадай артта сузылып кала. Үсемлекләрнең исле пары борынны кытыклый һәм үпкәләргә сыланган кебек була. Озак килүгә дә, йөкнең авырлыгына да карамастан, тән ниндидер бер җиңеллек, күңел исә шул җиңеллектән гамсез бер рәхәтлек туя. Ротаның арткы рәтендә Кызылармеец Зариф алдан баручы иптәшләренең тигез генә тирбәлгән аркаларына карап, салмак кына атлап бара. Аның йөзендә тыныч ваемсызлык, бары тик кысыла төшкән күзләре генә аның ичке уйларына йотылып баруын күрсәтә. Бу иртәнең җылы тынлыгы, урманның өлкән гамсезлеге каядыр якында гына мәрхәмәтсез сугыш, кан һәм үлем барлыгын онытып торырга мәҗбүр итә. Гүя сөттәй ак туман ул дәһшәтләрне үз иченә яшерә һәм кешедән ераклаштыра. Бу тыныч һәм сөенечле хисләр белән сулый торган табигатьтә кеше ничектер үзе дә теләмәстән алданучан була. Чыннан да Зариф кая барганын һич онытмаса да, хәзерге минутта иң гади, шул ук вакытта күңеленең һәр кайчан сагынып, теләгән уйларына йотылган иде. Менә киң кырлары, зәңгәр урманнары белән гел хыялында яшәгән туган иле. Һәр читән казыгына кадәр таныш авылы, сәки йөзлегендәге киртләшләренә кадәр күз алдыннан китми торган өйе. Исенә төшергән сайын тавышы ишетелгәндәй тоелган хатыны, ниндидер сөйкемле гадәтләре белән йөрәгендә сакланган баласы. Урам күпре, басу юлы,
иген қыры. Тулы тығыз башакларын күтәрә алмыйчы җиргә иелгән будайлар. Быел нинди мул уңыш иде. Хәзер инде көн-төн ашлык сугалардыр. Менә Зарифның колагына кайдадыр якында гына ашлык суккыч машинаның гөрләве, эре күлтәләрне тартып алып йоткан чакта үкереп куюы ишетелгән кебек булды. Ул кайда сугалар икән дип уйларга өлгерә алмады, командирның «Һава!» дип кычкырганы ишетелде. Рота минут эчендә юлның ике ягына агачлар арасына яшеренде. Менә сиңа молотилка, диде Зариф, бер агач төбенә ятып, һәм алдануына башын селкеп куйды. Самолет ераклашты. Лейтенант команда бирде булса кирәк. Алда яткан кызылармейслар ашыгып тора башладылар. Зариф та урыныннан кузгалды. Ләкин ул бер адымда атларга өлгермәде. Үзеннән 5-6 метр гына читтә 3-4 яшьлек кыз баланың басып торганын күреп, ихтиярсыз тукталды. Баланың берәр якын кешесен күрергә теләп, тирә-ягына каранды, ләкин якында һичкем барлыгы сизелми иде. Зариф бик гаҗәпләнеп янә балага карады. Бала чыннан да ялгыз иде. Ул үзе биеклек кенә бер куак янына баскан. Кичкенә кулына берничә бөртек кайын җиләге учлаган. Шуны кабарга хәзерләнгән җиреннән туктап, зур соры күзләре белән Зарифка исе китеп карап тора. Узак елаудан аның күз төпләре шишенгән, түгәрәк битендә яшь юллары калган. Ләкин хәзер тынычланган, нинди хәлдә булуын оныткан ахырсы, аяк астындагы җиләкләрне җыярга керешкән. Аның өстендә зәңгәр сукнодан җәйге пальто, башында фетрдан тегелгән кара шапочка, аны кызыл тасма белән ияк астыннан китереп бәйләгән. Аякларында узын сары оеклар белән сары ботинкалар, һәм бер аягында галушы бар, икенчесен төшереп калдырган ахырсы. Зариф бу баланың душман явыннан качып баручылардан югалып торып калганын бик тиз төшенде. Һәм аңарда кузгалган беренче теләк баланы тизрәк күтәреп аласы килү булды. Шул ук вакытта ул ротадан аерылып калырга һич ярамаганлыгын да уйлап алды. Беренче хәрәкәте аның рота артыннан китү өчен юлга таба борылу булды. Ләкин ул бер адымда атламастан кинәт балага таба кире борылды. Ашыгып аның янына барды да җитез генә күтәреп алды. Бала куркуыннан кычкырып җибәрде һәм җиләген юмарлаган кулы белән Зарифның битеннән этәреп, аякларын селкеп еларга кереште. Зариф баланы кысып тоткан килеш, аяк астында аунаган чыбыкларга, агач төпләренә абынмас өчен сикерә атлый, ашыгып юлга чыкты. Шундый кыска вакыт үтүгә карамастан, рота шактый ераклашкан иде инде. Зариф сыңар кулы белән иңендәге мылтыгын уңайлы төшеп, кызу-кызу атлый башлады. Бала елап арыган күрәсең, тиз арада аның елавы тавышсыз үксүгә әйләнде. Зариф кисәсеннән бер шикәр кисәге чыгарып, тузанын үргәләп балага тоттырды. Бала башта башын селкегән булды, аннары шикләнеп кенә буш кулы белән шикәрне алды һәм юмарлап күкрәгенә кысты. Зариф йомшак тавыш белән «Аша, аша» диде һәм баланың аркасыннан сыйпап сөеп куйды. Балага шул җитә калды. Ул үксүеннән туктады, тынычланган кебек булды һәм Зарифның кулында акрын гына силкенеп, тирә-ягына каранып бара башлады. Зариф баланың юка киеме аша йомшак тәнен, җылысын, тәмле исен тоя иде.
Ниндидер бер ләззәтле сагыну белән шул йомшак тәнне, шул тәмле бала исен тагы да ныграк туярга, ничектер үзенә сеңдерергә теләгәндәй, ул баланы акрын гына кыса, аркасыннан сыйпый. Һәм аның йөрәге төбеннән әйтеп биреп булмый торган сөенечле бер ярату хисе җылы дулкын булып күтәрелә бара иде. Зарифның да бит 3 яшьлек Фәридәсе бар. Зариф та бит әти. Һәм бәлки шушы минутта ул үз баласы белән бу бала арасында аерма туймыйдыр. Киресенчә, бу балага биргән мөхәббәтен һәм назын үз Фәридәсенә биргән кебек туядыр. Ул баланың йомарлаган кулын тутып, кипкән иреннәренә тидереп алды. Акрын, назлы гына: «Әтиең, әниең бармы?» дип сорады. Һәм аның тамак төбе кытыкланып, күзләре дымланып китте. Бала ачык тавыш белән җавап кайтарды. Әнием дә бар, әтием дә бар. Безнең әлдә кәҗәбез дә бар. Бәтиләре аппак. Зариф елмаеп балага күтәрелеп карады. Шулаймы ни? Кара син, аппаклар икән, әтиең кайда соң? Китте. Кая китте? Белмисеңме, фронтка. Бала аз гына тынып торганнан соң исенә төшкәндәй әйтеп куйды. О, лейтенант. Шулаймы ни? Менә син нинди акыллы. Әтиеңнең кем икәнен дә беләсең. Зариф кинәт сүзен бүлде. Ул әниең кайда дип сорамакчы булган иде, ләкин баланың исенә төшермәс өчен тыелып калды. Бала Зарифка тамам ияләшеп өлгерде күрәсең. Ул тарсын бише әвәл бер кулындагы 2 бөртек җиләген капты, соңра икенче кулындагы шикәрен суыра башлады. Кинәт бүтән урман өчен дәһшәтле гөрсүлдәү каплап алды. Җир буйлап титрәү йөгерде һәм һава дулкыныннан агачларның башлары селкенешеп куйдылар. Кайдадыр якында гына артиллерия атышы башланды. Зариф та, бала да бераз вакытка сүзсез калдылар. Ниндидер бер шомлы тынлык аларның ишләренә урнашкан кебек булды. Бала куркуыннан акрын гына калтырана башлады. Зариф аны үзенә кыса төште һәм аңа икесенең дә йөрәкләре бергә типкән кебек тоелды. Бераздан бала елаган тавыш белән әйтеп куйды. Әни. Зариф акрын, сабыр тавыш белән: "Елама, кызым, хәзер әниең янына барып җитәрбез", диде. Һәм үз тавышы үзенә баз иченнән килгәндәй тонык, саңгырау булып ишетелде. Бала Зарифка сыена төшеп, бер кулы белән аның муйныннан урап алды. Зариф, белмим баланы юатыр өчен, белмим үзенең эчке бер уеннан: "Без кая барабыз?" дип сорап куйды. Әбиләргә кунакка. Зариф ихтыярсыз елмайды. Шул арада алар юлның 2гә аерылган җиренә килеп җиттеләр. Уңга аерылган юл белән рота китеп бара. Сулдагысы исә якындагы станциягә илтергә тиеш. Биек һәм сирәк үскән наратлар арасыннан станция янындагы йортларның түбәләре дә күренә иде. Зариф хәзер чыннан да аптырашта калды. Нишләргә? Дөресен әйткәндә, ул һич туктамастан ротасын куып җитәргә тиеш. Ләкин кулында сыйынып утырган бала аны 2 юл чатында тукталырга мәҗбүр итте. Баланы ут ишенә кадәр алып барырга мөмкин түгел. Ул соңгы өмет белән хәтта чакырып тирә-ягына каранды. Ләкин һичбер кемнең килгәне яки китеп барганы күренми иде. Берничә секунд ул бүтән акылын җыеп уйланды. Хәтере ялгышмаса, аңа рота китеп барган юлдан бер тапкыр үтәргә дә туры килгән иде. Һәм бу юл Будка яныннан тимер юлны кисеп үтәргә тиеш кебек иде. Ул станция белән Будка арасын ишеннән исәпләп алды һәм балага күтәрелеп карады. Бала Зарифның нәрсә уйлаганын сизенгән шикелле, зур булып ачылган күзләре белән аңа бик җитди карап тора. Бу караш Зарифның икеләнүен үзде.
Ул үз-үзенә катгый рәвештә өлгерермен диде һәм баланы кулында ипли төшеп, йөгерә-йөгерә станциягә таба китеп барды. Менә станциянең платформасы күренде. Аның алдында кызыл эшелон тора. Ул хәзер кузгала булса кирәк. Кешеләрнең ашыгып вагоннарга менүләре күренә. Зариф станциягә килеп җитте, йөгереп платформага чыкты һәм тирә-ягына карарга өлгерә алмады. Кара киемле ябык бер рус хатыны «Балам» дип кычкырып Зарифка ташланды. Әнием! Бала бүтән гәүдәсе белән хатынга сузылды һәм Зариф баланың үз кулыннан киткәнен сизми дә калды. Төндә белән олы юлны немец бомбага тоткан вакытта баласын югалтып, соңыннан аны эзләп тә таба алмаган ананың шушы минуттагы хәлен аңлатып бирү мөмкин булмас иде. Ул йөрәгенә сыйша алмаган шатлыгыннан сүзсез, бары ыңгырашып баласының кулларыннан, битеннән, чәченнән, күзләреннән үбәргә кереште. Баланың кулыннан шикәр төшеп китте. Кемнәрдер алар янына җыела башлады. Зариф баланы тапшыруга тирән итеп бер сулады. Тирдән йылтыраган маңгаен кулның сырты белән сыпырып куйды. Һәм ана белән баланың каушу күренешенә бары сыклану тулы караш кына ташлый алды. Бәлкем шул секундта аның ана белән балага назлау сүз әйтәсе, үзенең исә мактау һәм рәхмәт сүз ишетәсе килгәндер. Ләкин ана беренче тетрәнүеннән айнырга өлгермәс борын ук Зариф тимер юл буйлап йөгерә-йөгерә китеп тә барды. Хатын баласын күтәргән килеш аның артыннан ынтылып нәрсәдер кычкырды. Зариф артына карап, бары кулын гына селкеде. Хәзер аның башында бер генә уй иде. Ничек итеп ротаны тизрәк куып җитәргә, ничек итеп командиры алдына барып басарга һәм нәрсә дип әйтергә. Менә алда тимер юл аша үтеп барган рота күренде. Зариф мылтыгын иңеннән кулына алып, тагы да кызурак йөгерә башлады. Бәхеткә каршы, рота тимер юлдан ерак түгел бер агачлык ышыгына барып туктаган иде. Ниһаять, Зариф килеп җитте. Аз гына читтәрәк папирос тартып торган озын буйлы чандыр гәүдәле командиры алдына барып басты һәм кулын чигәсенә куеп, «Иптәш лейтенант» диде дә тынын ала алмыйча туктап калды. Командир Зарифның тирләп кызарган йөзенә текәлеп карап, «Иң элек тынычланыгыз» диде. Бу сабыр тавыш Зарифны чыннан да тынычландырган кебек булды. Ул тирән генә итеп бер сулап алганнан соң, сүзләрен артык бутамыйча, кайда һәм ни өчен юк булып торуын әйтеп бирде. Командир шактый дәшми торды. Зариф менә хәзер каты шелтә алам дип селкенергә дә куркып тора иде. Ниһаять, командир папиросын җиргә ташлап, итегенең очы белән аны озак кына изгәләде, аннан акрын тавыш белән сорап куйды. «Баланы кемгә тапшырдыгыз?» «Әнисенә». Шул минутта ротадан 1-200 метр уңга агачлар арасына снаряд төшеп шартлады. Һавага төтен, туфрак, агач ботаклары күтәрелде. Командир икенче папирос чыгарып, ашыкмыйча гына кабызды, соңра алдында һич кузгалмыйча басып торган Зарифка «Сез зур изгелек эшләгәнсез» диде. «Моның өчен мин сезгә рәхмәт белдерәм». Зариф гаҗәпләнүдән күзләрен йомгалап алды. Командир моны күрде булса кирәк. Аның җитди чырае таң шәүләсе төшкәндәй яктырып, йомшарып киткән кебек булды. «Мин әйткәнне аңладыгызмы?» Зариф дулкынлануыннан иреннәрен кысып, башын гына селекте. «Инде хәзер урыныгызга барыгыз». Ярты сәгатьтән соң рота агачлыкны үтеп, ачык җиргә чыкты һәм цепка таралып, алдагы ут позициясенә таба юнәлде. Бу чын сугыш кыры иде.
Биредә үлем ни кадәр әрсез, рәхимсез булса, тереклек шул кадәр үз-үзенә ышанучан, бирешмәс, мәгърур була белә. Биредә кеше бер алмаз бөртегенә әйләнә. Ул күзгә күренмәс дәрәҗәдә кечкенә булуына карамастан, олы алмазның бөтен сыйфатларын үзендә саклый. Ул каты һәм ул нурлар чагылдыра. Зариф снаряд шартлавыннан йөгергән һава дулкынының йөзенә бәрелүен сизә. Ул колагы төбеннән чинап, сызгырып үткән һәр пуля турында уйлана. Гүя ул пуля тисә, бары тик шиметеп кенә алыр кебек. Чыннан да, Зариф беренче мәртәбә сугышка керүенә карамастан, үзендә аңлавы читен булган бер тынычлык тоя иде. Күңелендә аның кояшлы иртә тынычлыгы, хыялы исә шул иртәнең нурлы матурлыгы белән тулы. Менә ул ирексездән муенын сыпырып куйды. Гүя шунда баланың кул җылысы егып калган иде. Сез язучы Әмирхан Енекинең «Бала» дигән хикәясен тыңладыгыз. Ул нәфис сүз устасы Айрат Арслан укуында яңгырады. Бөек җиңүнең 70 еллыгына дигән циклдан чираттагы тапшыруыбыз шушының белән тәмам.